Vatanını saqlaушылар күні белән дуслар, исәннәрмесез? Бүген бездә бәйрәм һәм әлбәттә бәйрәм ул җырсыз, моңсыз, яхшы кәефсез үтми. Беренчедән ул шын егет, икенчедән инде бик сәләтле җырчы һәм хәзерге вакытта аеруча хит-парадларны ачып җибәрүче Илшат Сафин. Илшат, сәлам сиңа. Сәлам. Һәм инде әлеге егет янында шын булган кыз да утырырга тиеш. Узак уйлап тормадык. Динә Хабибуллина моңа лаеклы. Динә, сәлам сиңа. Сәлам. Біз әлеге егетнең алдан ук кем булачагын хәбәр итмәдек. Чөнки безнең студиябыз аның фанаткалары белән монда тулыр иде. Айдар Ракипов бездә кунакта. Сәлам, Айдар. Сәлам. Инде аның янәшәсендә шулай ук бик сәләтле кызыбыз Сәйлән фестиваленең җиңүчесе Сәйдә Абдуллина. Сәлам. Димәк, менә шундый состав белән без уенга керешәбез. Беренче турыбыз безнең гадәттәгечә сүзсез җыр дип атала һәм экранга карап командаларга нинди җыр икәнен аңларга кирәк булачак. Димәк, әзер булсагыз, беренче бирим экранда. Ул шулай барамы? Или төрлечә булырга? Юк, ул шулай бара. Тәртип буенча менә өстән башлыйбыз һәм инде сулдан. Нәрсәкә инде җыр булды? Кызларга юл куябыз. Мин дә шуны әйтмәкче булган. Югары исемен кабатлыяр саныймын йылдызлар. Монда югары гына сыйган инде исемен кабатлаплары сыймаган. Без калганын беләбез. Калганын беләбез, Аллага шөкер. Димәк, дөрес җавапны хәзер ишетәбез, әгәр дә ул дөрес булса. Шуннан да Йылдыз, әфәрин, бір бал алып килдең безнең командаңа. Айдар, сиңа рәхмәт әйтәм, башыннан сыйпый. Бүтән өмет яшьләрдә инде. Әйе, дөрес. Беренче сорауны ярып чыктыгыз, әйдәгез икенче сорауны карыйк. Аха. Кемнәр, нәрсәләр бар монда? Нәрсәләрне күрәбез? Бу туган авылым. Казан егетләрен күрәм. Казан егетләре бар, нәкъ менә алар җырламый шул, Бу туган авылым бугай. Туган авылым, әйе, бар шундый. Син шунда тумадың малайлай? Юк. Без авылда туган. Әйе, менә бу нинди, Ират Соколлы бабай. Туган авыл, иманда икән. Инде язучы кем ул? Профессор ниндидер. Ниндидер профессор. Мин Сәйдәнең фикерен иштәсем килә. Сәйдә, әйе, ничәнче сыйныфта укыйсың әле син? 3-нче. 3-нче сыйныфта укыйсың. Яхшы, нинди фикерләрең бар? Кем булырга мөмкин менә бу абзый? Белмимдер. Белмим. Язучы, әйе, ниндидер язучы бу, язучы. Яшьләр әйтсен. Мин дә шуңа, бәлки ул әле бит 3-нче сыйныфта аларны үтмиләр. Тик җиңел кебек. Мин беләм. Бу җыр без авыл егетләре. Әйеме? Без авыл егетләре, әтегесе Арыслан кебекләреме? Жауап кабул ителде. Без авыл егетләре, Арыслан кебекләре. Бер җавап атамыйбыз. İkisep 2-0. Әйдәгез Илшат. Юл күренә монда. Юл күренә. Кая киткән? Томан. Сез бер-берегез белән аралашмыйсыз, киңәшләшмисез. Әйе. Солдатта булган диләр. Солдатта. Әйе. Солдатта булган диләр. Солдатта булган. Әллә кайдан күренеп тора? Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Әлбәттә, хәзер дөрес җавапны без ишетәчәкбез. Кысы булган диләр, бигрәкләр булган диләр. Әллә каян булган диләр, бигрәкләр булган диләр. Әллә кайдан күренеп тора, солдатта булган диләр. Әллә
Бик кызыгы әйме, бу турда бүтін вариантларны хәтта солдатлар турында җырны да безнең кызларыбыз белде. Әфәрин сезгә кызлар, менә шундый кызлар булганда сезне дә, илне дә яклыйсы килеп тора. 2-гә 1 исәбе белән без инде киләсе турга сикерәбез. Икенче тур безнең арттан алга дип атала. Без инде мәшһүр җырларны 180 градуска әйләндерәбез дә командаларга тыңлатабыз. Командаларның осталыгы әлеге җырны белүдә булырга тиеш. Хәзер инде аңларыбыз ишетә алалар микән әлеге көйләрне? Юк микән? Димәк, командалар әзер булсагыз, Biz әзер. Biz әзер. егетләр һәр вакыт әзер, кызлар. Әзер. Кызлар да безнең булган кызлар. Димәк, тыңлыйбыз. Беренче биремебезне. Аха, Илшат, кайсыгыз? Динедә әйтмәкче иде Илшатта. Җырны җырлый Ришат Тухватуллин. Монсы инде бик җиңел. Аның җырын белергә кирәк бит әле. Аны исми кирәкме? Исеме не әзрәк җырлар. Шундый кагыйдәләр белесезме? Бармы берен инде? Әйтимме? Әйтсәм бүленәме ул? Бал юкмы? Балныкыга бүләбез инде соң. Бүлеп булам. Юк инде, кем җырны әйтә, шул. Туктагыз, Давай. Әйдә. Кара, мондай кызлар булганда, Бәлки дөрес әйтмәсмен. Дөрес булмаса, мин әйтәм анда соң аны. Тантанат мәттәү тамак. Мәттәү тамак. Мәтәү тамак, Авыл турында. авыл исеме тур. Шәр канат туган авыл мәттәү тамак. Дөрес җавапны тыңлыйбыз. Әфәрин, дөрес, әфәрин, Сәйдә, Айдар. Булай без уйлаштык та, һәм мин хәл иттем. Икегезгә дә берәр бал бирәбез. Ришат Тухватуллин беренче басып Ришатны әйткән өчен һәм инде әлеге авылның исемен Әйттергән өчен. тулысынча әйткәнегез өчен тыңлыйбыз киләсен. Мин Илшат Сиязов карап Менә тордым. Басыр бигә. Бу бит Илшат Сафинның дуслары дигән җыры. Илшат Сафин, Юкмы? Илшат Сафин дусарга дигән җыры. Әйдәгез. Илшат Сафин Дусларга. җыр үзе башкара. Әйе. Үзе башкараламы ул аны? Башкаралар. Ничегрәк әле ул? Дуслары бергә гөрләтеп яшигәле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтигәле. Дуслары бергә гөрләтеп яшигәле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтигәле. Әфәрин. Моны белмәсәгез инде. Әйдәгез, тыңлыйбыз җавапны тагын бер кат. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтигәле. Шаян сынауларында бергәләп үтигәле дип җырлар идек әлеге очракта. Исәп 2-гә 1 әз генә алга чыктыгыз. Киләсе җырны тыңлыйбыз. Нурминскийме? Ансы икән әйе. Ансы аңлашылды әйе. Татар шаһирлары арасыннан Әйтсәң, сен әйтәсең. Күкбара Балташка якынрак тиеш моңа. Әйтсәң, сен әйтәсең. Нурминскийне әйттем, бер бал бирә. Санлы. Нидер сан? 105. 105 чакрым. Шакрым юк. 105 чакрым. Ара. Башкалага. Инде
105 шақырым бар қалаға, Нұрмаға. Демек, жауап қабыл етілді, сізден де қабыл етілді. Дұрыс жауапты баштан тыңлайық әлі, анары хәл етербіз. Қойдағы жабу бұлтлар, қойда бірде юлар, қойда әге бізден кеш ұрандағы малайлар, көріп бұлар мағаларны, алсай қабат, елеттім, дүлімен мерекіз қана. Қойда жабу бұлтлар, қойда бірде юлар, қойда әге бізден кеш ұрандағы малайлар. Қоя әлегелер ұрамдағы малайлар, сәхнеге әлегелер, бой шырақта. Әйе, демек, Нұрменскийді бөлу жеңіледі, шоң күрі біз инді балыны сізге береміз. Әйе, 105 шақырым, әфәрин сізге. Еқтай бар, келесі жырны тыңлайбыз. Не? Жетіз құлғашын әктесің. Айдар. Әйде, біздің әйде. Мұнда қызлар болған. Сіз айтыңыз. Yüreğimnin yanıları sin sin sin, Көңілімнің яралары sin sin sin, Күзләремнің қаралары sin sin sin, Түнләремнің алтаңлары sin sin sin. Әйдеңіз дірі жауабын тыңлайбыз, Айдар Ракиповның жырын эфирда ұзағырақ яндыраға кеш. Sin sin sin, Көңілімнің яралары sin sin sin, Күзләремнің қаралары sin sin sin, Түнләремнің алтаңлары sin sin sin. Рахмат. Шулай, сіз жырлаған шекеліп шықты, бірдей алғышмадыңыз. Әфәрин сізге, 2-ге 2 есеп. Міне бей. 2 міне бей. Матор бара, матор. Әйе, міне қазір инді бізге бұлайырақ, әйме, есеп әліге тегіз. Әзір кім біле, әліге тұрда алған ақшыға. Біздің тағын бір біріміз қалды. Таңлайбыз. Елдос Садыковның жыры бұл? Садыковның жыры әйе. Шолай бет? Елдос Садыковның жыры. Жыры. Не? Қайтама туған алмады білім? Қайтам әлі туған яғыма. Yok, Асы башқа жыр. Әйдіңіз тоғын бір тапқыр. Біз аны қобыл етек ме? Әйдегі шул қобыл етек. Шынше ол... Yok, қабыл етмейбіз. Неше? Исімгіне ярамай. Жауап етті Елдос Садыков дейді. Елдос Садыков жырлай. Қайтам. Жырлап күсәтсін да. Қайтам туған яғына. Қайтам инде ауылыма. Қайтам енді ауылыма. Қайтам инде ауылыма. Қайтам инде ғазиз туған яқларыма. Ауылым түшіме кіріп күннәрім саташтыра. Бұлын шешкес саттыр ызлары сағындыра. Қайтам инде. Мәне шушы жыр бұлар. Ұшап тұра. Солай болар атейін. Дине бөк вокалдайды, шәп Дине. Тыңлайбыз дірі жауабын. Ауылыма қайтам инде туған яқларыма ауылым түшіме келіп күннәрім саташтыра бұлын шашқасырай мақту қызлары сағындыра. Әфәрин сізге һәм әлігі турны йылқып алдығыз соңғы мезгілде. Демек, біздің әлі тағын бір тур қалып бара. Міне анда енді барысы да хәл етіләшек. Алдады мұңышлар сізге. Рахмат. Әмиға. Командалар бик тигіз бара, һәм енді міне үшінші турда барысы да аңлашылашақ. Әйінді ол турның исімі кім турында жырлайбыз деп атала. Біздің әлбәтті 23 февраль ватаны сақлаушылар күні болғаш, біз де иратлар турында жырлайбыз. Шын егетлер турында, шын сақшылар турында. Әзір ме? Әзір ме? Кеттік. Аны бүтін татар халқы бөлі,
Оның жырлары йөрәкне үздерә. Сәхнәдә ул күптән, шуңа да чыныткан, жырлый, тавышы карлыккан, халыктан ул диләр, халыкчан ул диләр, апалар аңарга озын гомер телиләр, тигел диеп жырлый, үзенең жырында, тик каты кычкыра, татарлар алга! Әйе, Тизрәк. өлгердегез сез. Әйе. Фердос Тимаевмы? Фердос Тимаев жауап кабул ителде. Әзгенә өлгермәдегез. Дөрес җавап экранда дөрес җавап. Әйе, әлбәттә, Фердос әфәнде Тимаев сезгә үзенең мәхәббәтен җибәрә. Сезгә инде чөнки сез әлеге сорауны реп сорауны белдек. Реп. Ошап китте Сәйдәгә әлеге. Әлеге сүз икенче бирәм. Тыңлайбыз. Сәйдә реп. Танып ала һәркемдә әҗырлары сүзләрен бар татар халкы белә, тик визуаллар өчен концертлары вакытында үзе җырлый экранда. Ул караоке куя, бурыннарын сыпырып куя, мәзәк сөйләгәч, кәефләр гөлшәптер раллида элдергәч, салкын шәйләрне эчтек, уфтанмадык, алмадык. Эшләми. Тегесенә бездә эшләмәгән иде, менә бу эшләде. Әйе, чөнки алар басып өлгерделәр. Салазакиш Фатхетдинов җавап кабул ителде һәм ул әгәр экранда барлыкка килсә, дөрес җавап. Һәм ул экранда барлыкка килә. Салават Закиш Фатхетдинов бу дөрес җавап. Исәп 1-1. Өченче сорау. Игътибар. Безнең яраткан музыка. Аларга селкенергә рәхәт. Нишләргә белми, өендә ятканда, аның башында бер шәп фикер туа, майкасы килешә, ябык тәненә һәр видеосын ул челтәргә өлә. Һиндустаннан түгел, чын татар малае, карагына егет, озын колаклы, кашлары әйткәннәр. Әйдә Сәйдинәйсә. Рамил Шарапов түгелме? Рамил Шарапов яки образ Шарапжан. Шарапжан кара түгел. Мазды қош, ұзын құлақ. Анда инде мин сезгә теге кашлары әйткәннәр, әйдә Сәйдинәйсә, тик син красавец, не волновайся, шулай да аның ахыры. Тыңлап бетермәдегез. Дөрес җавап, чөнки экранда инде менә бара һәм менеп җитте. Шарапжан, Рамил Шарапов. Димәк, 2-1 әлегә исәп, тагын 2 бирәм без сезгә. 4-нче бирәм. Biz аны онытмыйбыз, юк, онытмыйбыз. Хәтта русча җырларын да яратып тыңлыйбыз. Без бит урам егетләре, шуңа якын безгә. Без бит урам егетләре, шуңа ул брат безгә. 105 чакрым ул Казанга килде. Biz бастык. Достым менә, без бастык бар ишә, шуңа ситегә эшләнде. Яшламагыз инде безне. Дус булганнар булып яшәгән, магаш дуслар булдык бит. Җавап кабул ителде, һәм дөрес җавап экранда. Карыйбыз Альберт әфәнденең бик матур йөзләренә. Йо-йо, яшь чагы. 3-1 исәп. Яратам мин шундый музыкаларны. Һәр вакыт куядыр. Җылы яклары ачып китәсе килә. Җырчы булмаса әгәр дә тел остасы булыр күп, чаралар алып барырга чыгар иде бүген үк. Тик тавышы бик сирәк шул бара илһам юлына. Тавышы алтын тавыш бара Хәйдәр юлына. Киеп Казның юлына, төшкән кебек диярсең. Рөстәм Асаев. Бармы башка җаваплар? Мин хәзер аларга бурылырга әзер. Әнишәп Рөстәм Асаев. Бу безнең Филис. Тукта, ашыкмагыз әле. Либо Рөстәм Асаев, либо Филюс Кадиров. Филюс Кадиров. Рөстәм Асаев. Юкса бер командадамы, юкмы? Бер командада, Филюс Кадиров. Алар басканнар, шуңа күрә мин сезнең ахыргы соңгы җавапны иштәсем килә сездән. Либо. Алай булмый, без сездән Biz Филис Кадиров әйтәбез. Без дә шулай. Без беренче әйттек.
Асаев дейпме? Yok, Филюс. Біз сізден әйдегіз мәне қазір кеңештесеңіз. Әйдә, біз аларға доступларға юлны берик. Kerakmi? Bizim boyda ikki topir ishlamadi. Филюс Кахиров. Филюс Кахиров. Филюс Кахиров, біз сізден жауапны қабыл еттік. Дұрыс жауапны экранға шығарыңыз алайсың. Mana bit. Әйе, Фәрин, Филюс, әфәнді Кахиров, сізге бір бал алып келе. Неге не болса да, нәрсеге не болса да, біз қазір бірнеше мезгілден нәтижені білешекбіз, һәм жеңушіні әйтешекбіз. Біздің білен қалыңыз. Енді енешеде шундай булган, güzel, шибер кызлар отырганда, егетләр килешек зәйме, аларны яклап, саклап кына торасы килә. Менә шын татар кызлары шундай буладыр инде һәм үсеп киләләр алар. Инде егетләр сезне һәм барлык егетләрне безне карап утыручы булачак ватанны саклаучыларны без шын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Нәтиҗәгә килгәндә безнең әз генә өстенлек белән 7-ге 6 белән безнең инде Илшат һәм Дина командасы беренче урынга чыкты. Сез икенче урын шулай да призлы урын, бердән бер шулмагыз. Афәрин сезгә. Без сезнең белән җырларга, биргә, шын татар җырларын яратучылар белән сау булашабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.